Яңалыклар чыгарылышы өчен башлап җибәрдем. Студияда Алина Хисматуллина. Һәм мин сезне исегезгә төшерәм. Безнең тапшыру ВКонтакте сайтындагы рәсми төркемебездән турыдан-туры трансляцияләнә. Бүгенге чыгарылышта. Үлүчеләр исемлегендә чалалар, Зәйтирәсендә булган юл һәлакәте буенча яңа мәгълүматлар. Шәһәр хатын-кызларын мамологта бушлай тикшерү узарга чакыралар. Ауруларны алдан белү нәрсәгә ярдәм итә, Гүзәл Шихапова ачыклады. Үзе җырлый, үзе гармунда уйный, үзе үк блогерда. Яшь гармунчы белән безнең иҗат төркеме очрашты. Зәйянындагы фаҗигада вафат булучылар исемлегендә чалаларда бары Подгорный фамилияле ирле-хатынлы шәһәрдә 1974 елдан бирле яшәгән. 2 июль төнендә аларның Самарда яшәүче кызларыннан кайтып барышы булган. Гомумән әлеге фаҗигада 14 кешенең гомере өзелде. Концлагердан исән калган гомере юл һәлакәтендә өзелгән. Нина Федоровна Подгорный Олимпийский спорт комплексында тренер булып эшләгән. 69 яшендә генә пенсиягә киткән. Шуннан соң да яраткан эшенә һәрдаим килеп йөргән әле. Хезмәттәшләре әйтүенчә, ул 5000-гә якын укучыны йөзәргә өйрәткән. Дети ее очень любили, обожали. Она такая вот, не знаю, ей свой возраст никогда не давали. Она всегда улыбалась, у нее улыбка с лица никогда не слезала. Придешь, она такая жизнерадостная. Ну, она, наверное, к нам, даже вот ко всем тренерам относилась как к своим детям, наверное. Интернет-сообщение. Сначала не было списка, потом появилось. Не хотелось верить. Нина Подгорный белән бергә аның тормыш иптәше 78 яшьлек Сергей Подгорный да һәлак була. Ул гомере буе КамАЗда наладчик булып эшли. Ушел от нас в 2001 году, где-то летом, на пенсию. 62 года было ему. И вот с тех пор как-то виделись редко. И вот сегодня его нет. И как-то не по себе. Казанда экспертиза ахырына якынлаша, 13 гәүдәнең шәхесен ачыклаганнар. Трассада булган һәлакәтнең шаһитлары булса, әле дә мәгълүмат бирергә мөмкин. Бүген юл транспорт һәлакәтенең беренчел сәбәпләрен атадылар. ГЛОНАСС системасы күрсәтмәләре буенча автобус сәгатенә 87 км тизлектә хәрәкәт иткән. Юл билгесе буенча исә сәгатенә 70 чакрым гына рөхсәт ителгән. Тикшерүчеләр автобус йөртүче арыган дип фаразлый. Алар уйлавынча шоферлар бер-берсен алмаштырмаган. Сегодня нам надо разобраться, были ли соблюдены все установленные законодательством требования по допуску водителей к управлению именно этим транспортным средством. И в данный момент, когда произошло ДТП, какой водитель находился за рулем транспортного средства и не было ли у него переработки текущей либо накопившейся. Якын арада неоплан автобусларын эксплуатациялау мәсьәләсе дә каралачак. Транспортның бензин багы алдагы өлештә уң якта урнашкан. Һәлакәт вакытында статистика буенча шоферлар иң беренче үзләренең ягын саклый. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, яңалыклар. 40 яшьтән узган шәһәрдәшләрне маммография тикшерү үтәргә чакыралар. 6-нчы сырхауханәдә моны бушлай эшләргә мөмкин. Бу чара күкрәк бизе авыруларын башлангыч этапта ук ачыкларга ярдәм итә. Узган елда Татарстанда 2000-гә якын хатын-кызның күкрәк бизендә яман шеш булуы ачыкланган. Теманы Гүзәл Шихапова дәвам итә. Әлфия Закирҗановага 58 яшь мамолык кабинетына 2 елга бер тапкыр килергә тырышам ди. Бүген дә табиб янына үз теләге белән килгән. Мне сегодня повезло, очереди нету, а так бывает, 10-15 человек в очередь. Я как-то подходила, так было. А сегодня очереди нету, после обеда отлично. Считаю, это очень хорошо и бесплатно. После 50 я уже, наверное, это 4-й раз. Я каждые 2 года вот так стараюсь попасть обязательно. Маммография тикшерүне үтәргә 40 яшьтән узган хатын-кызларны чакыралар. Әмма диспансеризация узучыларны кабул итмиләр. Чөнки алар бу чараны план буенча үз сырхауханәләрендә узачак. Мондый тикшерүләр вакытында күкрәк бизе яман шеше ачыклана. Хатын-кызның яше олырак булган сайын авыру булу ихтималы да зуррак. Женщинам 40 лет нужно проходить маммографию 1 раз в 2 года, а с 50 лет ежегодно для ранней диагностики онкологии. У нас выявляется за год примерно 20 человек. 6-нчы сырхаухана табиблары эш көннәрендә 8-нче яртыдан кичке 6-га кадәр кабул итә. Көндезге 11-дән 1-гә кадәр төш вакыты. Үзең белән паспорт һәм медицина полисы булырга тиеш. Табибтан юллама кирәкми. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Мөгаллимдәм, директордам, Россиядә мәктәп директорлары бәйгесе бара. 70 кешедән торган исемлеккә чалуның 2 укытучысы да эләккән. Шуларның берсе 15-нче мәктәптә эшли. Елена Якупова бәйгенең 2 этабын үткән.
Надо все будет перечитать и скомпоновать за 3/4. Елена Якупова 15-нче мәктәпне 6 ел җитәклим. Шул еллар дәврендә күп кенә проектлар өстендә эшләгән. Мисал өчен кадрлар резервы программасы. 9 укучы үз мәктәбенә эшләргә кайткан, тагын 7-се педагогик белем ала. Регина Петрова 5-нче мәктәпне 5-легә генә тамамлаган. Әнисе кебек укытучылыкка укыган, Мәгариф министрлыгыннан белем алуга грант тоткан. Грант буласын белгәч тә без әни белән әйдә инде, ясап карыйк, барып калыйк, бәлки булып чыгыр дип ризалаштык та, шулай барырга булдык. Собеседование авыррак узды, бик күп сораулар бирделәр. 8-9 классларга җиткәчтән кул эшләре белән кызыксына башлады. Кичкенә вакытта кичкенәрәк әйберләр ясый иде, кабат кул эшләре әкренләп бәйләүләргә күчте. Шушы эшләрне эшли торгач, әни менә хезмәт укытучысы мәктәптә хезмәт укытучысының да моңа тәэсире зур булгандыр. Чыгарылыш укучылары гына түгел, әле генә бакчадан килгәннәргә дә игътибар зур. Директорның эше атнасына 7 көн, тәүлегенә 24 сәгать дәвам итә, ди Елена Якупова. Иногда думаешь, понимаешь, что это неправильно, но продолжаешь это делать. Но я думаю, что это ответственность. То есть ты не отдыхаешь, ты всегда думаешь о школе. Чтобы в отпуске ты находишься или где-то в другом месте, ты думаешь о школе, о детях. Вот эта вот ответственность, она очень сложна. Елена Якупова мәктәп белән генә идарә итеп калмыйча, математика фәнендә яратып укыта. Әгәр балалар мин аңладым дип җавап кайтарса, бу иң зур бүләк, ди җитәкче. Чаллыда алып сатарларга багышланган һәйкәл ачылачак. Ул автозавод базары территориясендә урнашкан. Бүген архитекторлар, малярлар буяу эшләрен төгәли. Һәйкәл рәсми рәвештә 6 июльдә Россия базарлары директорлар союзы җыелышы кысаларында ачылырга тиеш. Композицияның авторы скульптор рәссам Фазыл Шиапов. Мондый скульптураны урнаштыру инициативасы белән Тулпар оешмасы директоры чыккан, эшмәкәрләр советы исә хуплаган. Бүген әлеге территориядә базар һәм сәүдә үзәкләре эшли. Интернеттагы битенә 4,5 кеше язылган, видеоязмаларын барлыгы 5 миллионга якын кеше караган. Гармунчы Флорид Минкахиров Чаллыда яшим, Себердә эшли. Иң элек җырларын интернетка куйган, аннары исә гармун күтәреп шәһәр урамнарында әйләнә башлаган. Безнең иҗат төркеме сорау буенча бу юлы Флорид шәһәр яр буена кечкенә концерт куйды. Флорид Минкагиров фатирда да, урамда да, бульварларда да гармунда уйлаган. Ә менә яр буенда беренче тапкыр. 10-нчы сыйныфны тәмамлаганнан бирле кулыннан гармун төшмәгән. 5 ел ютубта үзенең каналын алып бара. Флорид куйган видеоларны 4,5 миллион кеше караган. Гармун югалмасын дип, гармун моңнарын, киләрен дигәндәй халыкка теге менә алар гел җырны куйган сайын карап торалар, нитәләр, сорап торалар, тагын куясызмы дип инде шул. Урамнарда инде күңел күтәрә торган инде теге халыкның күңелен күтәреп, теге русча әйтмешләр, чтобы душа развернулась и обратно. Репертуарда җырлар төрле, рус, татар җырлары үз иҗат иткәннәре дә бар. Видеокамерага тормыш иптәше төшерә, иренә иҗади үрләр яуларга да ул ярдәм итә. Ә менә социаль челтәрләрдән килеп ирешкән заказларны үтәү барыбер кыен. Сырыйлар кайбер җырларны. Мин теге тырыш алганын, җырлый алганнарын җырлап куям инде шул вакыт булганда. Но барысына да нитеп булмый. Барсында нитеп өлгереп булмый. Флорид Минкагировның каналына язылучылар видео дәресләр оештыруны да сорый. Әмма моңа вакыт җитмәде музыкант. Тиздән шәһәрдәшебез Себергә командировкага җыена. Киләчәктә эшкә барганда гармуны да кыстырып барырга исәп бар ди ул. Әлегә музыкаль инструментта 3 яшьлек малае уйный. Гүзәл Шакапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә еш күрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән мин булыгыз.